Габдулла Тукай милләткә. Бар уем кичен-көндезен сезнең хакта, милләтем, саулыгың – минем саулык, авыруың – минем авыруым. Син каршымда бар нәрсәдән дә изге һәм хөрмәтле, дөнья бирсәләр дә сатмам милләт-миллиятемне. Синеке дип исәпләсәләр, бәхетле мин. Игелекле шагыйрем булырга ниятлимен. Күңелем милли дигән сүзне сөя, белмим нидән. Милләтем, мине милли ит, миңа шатлык бүләк ит. Һичшиксез, һәр хыялдан татлыдыр милләт хыялы. Шаша калсам, тик шул хыялдан гына булыр. Мине шагыйрьлектә мәңге тугры ит, Тәңрем, шунда гына күңелемнең бөтен теләк-омтылышы. И күк, ал җанымны, тик зинһар, алма шөһрәтемне. Минемчә, онытылу, тибәрелү үлемнән яманрак. Үзем үлсәм дә, газиз исемем үлмәсен, югалмасын, минем тырышлыгым һәм эшләрем бушка китмәсен. Әгәр милләт мине илтифат итеп искә алса, шул минем максатым, теләгем һәм бәхетем. Мин сиңа яратуымны сөйләдем, и милләтем, мин ышанам ки, син дә мине дус күрерсең. Габдулла Тукай, Вәгазь, Лермонтовтан. Сиңа сүз шул ки, син сөймә, яратма, күзеңне дә матур кызга каратма. Кача күр, яхшы саклан дус гыйшыктан, күңелне биеклә, юл бирмә ишектән. Гомерлеккә башың әйләндерер ул, ирексез әйләр ул, бәйләндерер ул. Алыр җаның сине җансыз ясар ул. Авыр тау төсле яньчер ул, басар ул. Һаман артыр, чигеннән дә ашар ул. Кибәрсен син йөрәк бәгырең ашар ул. Матур сиңа бирер. Бәлки, кулын да. Беразга гәрчә син рәхәттә бул. Үтәр еллар, читен булыр синең. Керер сачка, сакалга шул усал чор. Кушар ул туктамастан кайгырырга. Дәлил булыр, ай гомергә аерылырга син. Бәхетсез син, кызым. Күңелсез, кызганыч, мескин булырсың. Бераздан син түшәккә дә егылдың. Җыерчыклы йөзеңә карчыгыңның Карарсың тилмереп, мәюз булып син, еларсың мөлдерәп, мәгъзун булып син. Әгәр исеңә төшсә кайсы чакта, кайчандыр уйнаганы бу яңакта, күңелле, нурлы яшь гомернең ничек ашкынганы да яшь күңелнең. Килер күз алдыңа ул яшь вакытлар, сәгадәтләр, күңеллелек, бәхетләр томанланыр. Караңгы, ямьсез уйлар синең күңелеңне тырнар һәм агулар. Бу дөньяда тору дус, ярсыз артык. Икәү булганчы булмак ялгыз артык. Күңеллерәк әҗәлгә, баш ияргә вә Газраилгә мин ялгыз дияргә. Күңелдән дә болай ук рәнҗемисең дә күрмисең ике хәнҗәр ачысын. Берәү булсаң, ике җан бирмисең син. Ике рәт җан ачысын күрмисең син. Габдулла Тукай Таян Аллага. Әй бәхәле, әй кадерле, әй гөнаһсыз яшь бала. Рәхмәте бик киң аның, һәрдәм таян син Аллага. Я Ходай, күрсә диген, ошбу җиһанда якты юл. Ул рәхимле, әткәңнекеннән дә күп шәфкатьле ул. Саф әле күңелең синең, һичбер бозык уй кермәгән. Пакь телең дә һич яраусыз сүзләр әйтеп күрмәгән. Пакь җаның һәм пакь тәнең, барлык вөҗүдең пакь синең. Син фәрештә алчыгысың, йөзләрең аппак синең. Кыйл дога, ихлас белән тезлән дә кыйбла каршына. Бел аны, керсез күңелдән тугры юл бар гаршенә. Әй бәһале, әй кадерле, әй гөнаһсыз яшь бала! Рәхмәте бик киң аның, һәрдәм таян син Аллага.